Hayırlı gün. Biz Гаилә мәчетенең ышаныч телефоны эшчәнлегенә багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Һәм безнең кунакларыбыз Гаилә мәчете имам-хатыйбы Рөстәм хәзрәт Хәйруллин һәм психолог Адәм һәм Хава үзәге җитәкчесе Гөлнара Әхмәрова. Беренче сорау, Рөстәм хәзрәт, сезгә менә сез ни сәбәпле шушы ышаныч телефонын ачарга уйладыгыз? Нинди максатлардан һәм ни сәбәпле шушы эшләргә теләк белдердегез? Алланың рәхмәте белән менә шулай бабайларыбыз үз вакытында сайладылар. Гаилә мәчетенә гаилә дип исем сайлаганнар, урыннары җәннәттә булсын, Хатыйб хәзрәт. Һәм без теге яшь имамнар булгач, без исеме җисеменә туры килсен дип төрле тырышлыкны күрсәтәбез үзебезчә. Һәм чынлыкта менә бик күп кеше мәчеткә килә. Хәзрәт, гаиләбездә мәшәкатьләр чыкты, хатын тыңламый, ир тыңламый, балалар бар, таркыларга теләк юк, нишләргә дип, һәм шушы алар белән сөйләшеп, вагазлап, без менә гаилә дәресләрен алып бара идек, башка төрле юлларын эзли идек. Ләкин шунарга дучар булдык, кайбер бар шундый әйбер кайсыны, мәсәлән, психолог янына килеп, мулла янына, хәзрәт янына килеп, күзенә карап сөйләп булмый. Һәм хәтта әнигә дә сөйләп булмый. Менә шуңа күрә Алланың рәхмәте белән Диния нәзарәт безнең Госсовет белән бергә үткән ел бик матур конкурс оештырган иде һәм шул конкурста гаиләләр буенча без беренче урын алдык. Безгә премия бирделәр һәм шунда ук я Раббым, Аллага шөкер, шушы акчага менә шундый берәр әйбер эшлик әле һәм менә ышаныч телефоны күптәнге мечта дип әйтик. Аны булдырырга булдык Алланың рәхмәте белән. Чөнки менә әнигә дә сөйләп булмый торган, әтигә дә сөйләп булмый торган, муллага да сөйләп булмый торган әйберләрен шалтыратып, аноним рәвештә шушы кеше үз күңелендә булган әйберләрен сөйләсен дип, әйтсен дип һәм бездән менә рәхмәт безнең үзәккә Адәм белән Хавага, Гүлия ханымга, ул психолог, менә аларның ярдәмнәре, чөнки кеше шалтыраткач, менә аны аннан соң җыеп карарсыз, анда әгәр дә телисез, мәсәлән, имам белән сөйләшергә бер ноктаны басыгыз, әгәр дә телисез психолог белән сөйләшергә икенче ноктаны басыгыз. Һәм бу Адәм белән Хава үзәге булгач, ул гаиләне булдыру, әгәр дә гаилә карарга телисез икән, тагын бер ноктаны басыгыз. Башка, мәсәлән, булса, сез шушы операторны көтегез дип, һәм анда да җавап бирерләр, әгәр дә кеше, мәсәлән, башка, бөтенләй башка мәсьәлә буенча шалтыраткан икән, иншалла үзенә тиешле җавабын тапсын дип, һәм без гаилә мәчете булгач, без гаиләләр белән эшләргә телибез һәм менә шушы усулны булдырырга булдык. Әлбәттә, ничек урыс халкы әйтә, один в поле не воин. Ул бик зур әйбер, без аны аңлыйбыз, чөнки ул федераль номеры. Һәм без аны без ачык башка тәкъдимнәргә, кемнәр хәзрәт әйдәгез аны бергә эшлик, тан нәрсәдер, тан менә төрле тәкъдимнәргә без әзер, без ачык һәм әйдәгез бергә гаиләләрне саклыйк, бергә гаиләләрне булдырыйк, чөнки менә озакламы 23 февральдә менә ул шушы хезмәт итү, ватанны саклау көне, менә җәмәгать гаилә, ул әгәр дә гаилә таркала икән, сакларга әйбер калмый, шуңа күрә без гаиләләрне саклыйк. Рәхмәт һәм Гөлнара ханым, сезгә бу ышаныч телефоны хакында тәфсилләбрәк сөйләсәгез иде, нинди номердан шалтыратырга һәм хәзерге вакытта менә кемнәр мөрәҗәгать итә Адәм һәм Хава үзәгенә нинди сораулар белән киләләр? Безнең ышаныч телефоны эшчәнлегенә инде безнең 800 222 0562 номерына шалтыратырга була. Монда инде төрле сораулар белән килергә мөмкин кешеләр, аларның гаиләдәге нинди проблемалары, балалар белән мөнәсәбәтләрдә нинди авыр ситуациялар килеп чыга, күбесенең шундый
сораулары туырга мөмкин. Ир белән хатын мөнәсәбәтләрен, кайнана, кайната һәм башка күп кенә шундый сораулар инде безнең тормышыбызда бик күп туып тора. Кешеләр алар теге эзлиләр психологларны да, менә бу сорауга кем җавап бирә алыр икән дип инде теге шундый очрак белән очрашкач, шундый проблема белән кеше инде эзләнә башлый. Бу бит инде тормыш булгач инде бу теге бик һәрвакытта да мондый сораулар гел килеп чыгып тора. Шалтыраталар. Әйе, менә бу без бит инде Адәм белән Хава гаилә кору һәм саклап калу үзәгенә дә шундый сораулар белән шалтыраталар. Менә минем улым шулай, кызым шулай, өйләндерәсе иде, кияүгә бирәсе иде, яки менә бу балалар белән мөнәсәбәт дип инде бит психологларны эзлиләр. Хәзерге психологларның бәяләре бик кыйммәт инде. Мәсәлән, бөтен кеше үзенә моны рөхсәт итәлми. Шуңа күрә инде мәчеткә мөрәҗәгать итәләр. Мондый номерлар бик күп дип әйтеп булмый. Шуңа күрә инде хәзрәт инде шулай бу бу яктан ничек тә кешеләргә ярдәм итер өчен инде шушы номерны булдырырга булды. Шуны әйтеп китәсе килә инде, чыннан да бүгенге секкәндә бик күп аерылышулар. Менә шул үзәгебезнең Адәм белән Хава үзәгендә дә эшләгәндә инде мин күрәм бик күп аерылышулар. Менә бит инде җәмгыятьне бетерер өчен иң беренче чиратта гаиләне бетерергә җитә. Мәсәлән, анда уже балалар инде беренче чиратта бу очракта страдают дигәндәй. Алар шул әти бер якта, әни бер якта, аларның үзләренең проблемалары һәм балалар бит инде бу очракта вниманиесыз калалар инде. Шуңа күрә аннан соң алар ничек үсәләр, нинди булалар киләчәктә, анда уже теге Алла сакласын төрле менә шундый гаиләләрдән инде аннан соң төрле теге начар кешеләр килеп үсергә мөмкин. Кемгә гаиләсенең җылысы җитешмәгән, әти-әнисенең тәрбиясе җитешмәгән. Шуңа күрә без инде иң беренче чиратта тырышабыз гаиләләрне саклап калырга. Бу безнең төп максатыбыз булырга тиеш. Рәхмәт. Сезнең сораулар бармы? Сөймбикә журналы Чупанга рәхмәт. Рөстәм хәзрәт, менә Адәм белән Хава үзәгенә ышаныч телефоны күбрәк хатын-кызлар шалтыратадыр инде аңа, ир-атлар шалтыратып утырадыр дип ышанмыйм. Диндә бит инде ислам динендә хатын-кыз ирен өстен итәргә тиеш, башын иеп яшәргә тиеш дип әйтәләр. Менә шундый сезгә хатын-кызлар шалтыратамы, иреннән зарланып, һәм алар залимлек ул ислам гаиләләрендә дә бардыр инде, мөселман гаиләләрендә ирне кыйнау, хатынны кыйнау яки икенче, өченче хатын алып кайту әйме килештермичә. Бу вакытта сез кем яклы? Кем яклы һәм сез гаиләне, сез әйтәсез, гаиләне саклап калырга кирәк дип. Ничек саклап каласыз? Ул хатынга сабыр итәргә кушыпмы? Ничекрак бара бу процесс? Рәхмәт. Алла теләр разый булсын, бик авыр һәм бик актуаль сорауны күтәрдегез, чөнки чынлыкта менә хәтта ышаныч телефоны менә бүген эшли башлаячак, Алла бирсә, без пресс-конференция булганча аны нитмәдек. Әлбәттә, шәхси телефоннарга хәтта килеп, хатын-кыз әлбәттә күбрәк килә, чөнки ул баланы тапкан, ул яшәргә тели һәм ире менә хыянәт кыла, кул күтәрә, башка әйберләр. Әлбәттә, мин аны баштан бик ышанмый идем. Чөнки барыбер менә Аллага шөкер, хәзер дин, менә хәзер зур мәчет салабыз дип сүз күтәрелгән. Мәдрәсәләр эшли, халык дингә тартыла дип намаз укый, ураза тота. Шул ук вакытта әйтәм, шушы кул күтәрүләр, нәрсәләр әзәйгәндер, беткәндер. Бер көнне бер ханым, ике баланың әнисе шулай шалтыратып, хәзрәт менә оят ди әйтергә, ләкин мин дә намаз укыйм, яулыктан йөрим. Ирем кыйный. Менә җәмәгать не просто кыйный, менә шулай башын алып стенага бәрә ди. Алла сакласын, стәгъфирулла, менә дөрес нәрсә әйтергә?
Hem şundan менә алар белән, әниләре белән, аталары белән сөйләшә башлагач, нитә башлагач, әлбәттә, менә ул вакытта без тырышабыз бер якны ишеткәч, икенче ягында оят булса да, ләкин менә мулла бит ул һәм психологлар, без бит күп нәрсә беләбез, без күп иләрдә булабыз, ләкин ничек галимнәребез әйтә, өйгә кергәндә син сукыр булып кер, чыкканда син телсез булып чык. Әмма өйдә булган әйберне без бер кая бер кемгә бер нәрсә сөйләмибез, хәтта гади ашка килсәң, башка җирдә булсаң, иллә мәгәр менә шулай гомум мисал итеп. Шунда сөйләшә җәмәгать нәрсәгә дучар булдык? Атасы да нәкъ шундый ук өйдә икән, хатыны әнисе инде аерылды аны белән, бабасы да нәкъ шундый ук булды икән. Менә әти, әниләребез, әби, бабайларыбыз бушка әйтми иде бит, гаиләне кырганда 7 буынны карагыз дип. Мәсәлән, шул ук бер мисал, бер кыз мактанып әби янына килә, әбие, мозакламы никах була, менә шушы җигет бик яхшы, тәртипле, әдәпле, супер алтын. Әби әйтә, кызым, ул сиңа туры килми. Ничек әби, ул кара, ул бит 2 высшее образованиесе, машинасы, квартирасы, тегесе, бусы. Әби утыртып кызын, кызым ди, ул кул күтәрә торган нәсел. Менә ул җәмәгать, ул безнең теге ДНК дип әйтикме, башка сүзләр әйтикме, ул безнең нәселләребездә шундый әйберләр бар. Шуңа күрә менә аны әле бу әйбергә булганчы, мин әзрәк нитик, гаиләне менә сезнең аша шушы яшьләргә әйтик, гаиләне кырганчы, менә бу шәҗәрә мәгънәсен аны карасыннар иде, тикшерсеннәр иде, ничек нәрсәләр микән, аннан соң гаилә кырсыннар иде. Уже шундый әйбер булгач, әлбәттә, без ике якын тыңлап, без инде мулла ул бит теге утырта алмый да, побойны да снимать итә алмый. Без менә шушы нәсихәт, бу гынах дип шулай аңлатып кына, күбрәк шушы гаилә белән аралашып, без менә хәзрәтләр әлбәттә шулай гына ярдәм итә алабыз. Ярдәм итә алабыз. Чөнки нәкъ шушы кул күтәрүче җигеткә карасаң, ике баланың атасы, урамда ул шундый әдәпле, тәртипле, супер киенгән, матур, хөрмәт нәрсә, менә өйдә теге әйтәләр бит, волк в овечьей шкурыймы? Өйдә менә шундый нәрсә. Шуңа күрә җәмәгать, без менә якынрак, ул гаиләгә якынрак булып, нәсихәтләр белән генә ярдәм итә алабыз. Без теге кулдан тотып, үзен кыйнап, башка нәрсәләр әлбәттә ул дин ягыннан тыелган. Сорауны дөрес аңладыммы? Әйе. Менә шушы хатыннар өчен сезнең Адәм Хава үзәгендә килеп яшәп алырдай кризисный центр кебек шундый центрлар ачарга уйламыйсызмы? Әллә бу инде теге ислам дине өчен бик оят әйберме? Әлегә без гаилә мәчетебез янында мәдрәсә төзибез, кайсы 2 бинадан тора. Халкыбызга рәхмәт, һәм гомумән ул нинди мәдрәсә, менә кая теге нулдан килеп, ахырына хатлы намаз укырга, ураза тотарга, әдәп, әхлакка өйрәнсен дип, без теге киләчәккә шушы бала менә шундый кайгы китермәсен дип тырышабыз инде. Мәчет зур булса да, әнә фотода күрәсез, ләкин бездә 2 сыйныф кына, 2 класс, шуңа күрә мәдрәсә биналарын күтәрәбез, халыкка рәхмәт, Аллаһ разый булсын, халык садакасына нишләтелә, Аллаһ Тәала һәрберсенә әҗер бәрәкәтләрен бирсен. Әлбәттә, менә ахыргы вакытта күп кеше шундый әйбер белән мөрәҗәгать итә башлады. Мәсәлән, үзем генә калдым, хәзрәт. Караучы юк, балалар вафат. Үземне дә карый алмыйм. Менә шундый кайгылы гаиләдә кайгы була торган вакытта уйда бар әлегә без менә мәдрәсә проектын салып бетерик, аны җибәрик, бәлки иншалла киләчәктә шундый әйберләрне әлбәттә халыкның анарга ихтияҗы бар. Һәм менә ничек алдан әйткән идем, без любой тәкъдимнәргә әзер, һәм менә нинди тәкъдимнәр без иншалла әкрен менә халыкка хезмәт итәр өчен төрле әйберләрне булдырырга кирәк. Һәм әлбәттә Аллаһ Тәала көч-куәт бирсен, иншалла, мөмкинлекләр булса, халыкка ул файда китерә торган әйбер булса, киләчәктә әлбәттә иншалла бергә аны булдырырга насыйп итсен. Рәхмәт, бу сорауга бәлки психолог та җавап бирер, ир белән хатын-кыз бәхәсендә. Сез кайсы якны алачаксыз? Алай кайсы якны алачакбыз дип алам дип әйтеп булмый инде. Ул әйе, хатын-кызлар күбрәк мөрәҗәгать итә. Алар киләләр, сөйлиләр, аны тыңлыйсың да,
шулай нитен теге күз алдына килеп баса, бу хатын-кыз алтын, ире инде бик шундый тиран инде начар кеше. Без бит инде белмибез, бер кеше килгәч, аның күзлегеннән генә без күрәбез проблеманы. Әмма монда күз алдында тотарга кирәк, бер яктан гына проблема булмый инде. Чыннан да ул кеше начар булырга мөмкин инде. Тик хатын-кызның кулында күп нәрсә. Ул үзенең тырышлыгы белән гаиләсен теге ирен дигәндәй җайга да китерергә мөмкин. Менә без инде теге менә хәзрәт тә инде әйтәләр, иногда шулай киләләр хатын-кызлар, сөйлиләр инде менә шулай начар, геләй булай, нишләргә. Хәзрәт инде тыңлый да инде әйтә инде, аннан соң үзенең ул ират кебегрәк инде һәм дин күзлегеннән әйтеп бирә инде менә чыннан да начар яклары, әмма аның бит яхшы яклары да бар. Ул эшли, балаларны карый. Бәлки сез булай итеп карарсыз, тырышып карагыз дигәндәй. Бөтенләй теге ул начар, аның яныннан кит дип инде шулай без андый нәрсәләр әйтмибез беркемгә дә. Хатын-кызга инде ничек сөйләшергә, ничек үзеңне менә булай итеп карагыз, сораулар биреп, аларны үзләрен шул фикергә китерәбез инде. Бу инде авыр нәрсә инде. Кешене сөйләшергә өйрәтеп, кайсылар инде сөйләшеп тә тормыйлар, просто теге бер төбе астында яшиләр дигәндәй, сөйләшү, аңлашу инде ул юк бөтенләй гаиләдә. Сөйләшмичә, аңлашмыйча, бер-береңнең хәлен дә белмичә, бер-береңнең нәрсә яратканын, менә белмичә бит инде алай яшәп булмый. Шуңа күрә хатын-кыз да инде үзенең тырышлыгын куярга тиеш. Без инде чакырабыз, икесен дә килергә риза булса, килсен дип инде чакырабыз, икесе дә килсә тагын да яхшырак инде. Әгәр дә иратлар да инде теге битараф булмасалар, гаиләләрен коткарып калу өчен, йорттагы, гаиләдәге атмосфераны үзгәртер өчен. Шулай. Бармы сораулар? Статистик нигезендә карасаң, атнага бер эш гаилә килә. Аллага шөкер. Аннары бит без теге уже гомумән кашан бик теге барыбер файда булмады дип хәлләре начар, алар безгә килеп аны әйтмиләр. Ләкин күбесе, әлхәмдүлилләх, аннары очрашабыз, менә тагын бәбиебез туды, хәзрәт исем кушарга иде. Мәсәлән, берәү, сез мине хәтерләмисездер, хәзрәт, әйтәм, йөзегез таныш, без менә фулан вакытта сезгә фулан мәсьәлә белән килгән идек дип. Ягъни атнага бер эш гаилә менә килә, мәчеткә килә, Аллаһ Тәгалә разый булсын. Бу кайсы уже теге ир белән хатын бергә килә. Аерым, мәсәлән, ире килеп зарлана, хатыны килеп зарлана, аннары ире килмим ди, хатыны килмим ди, әлбәттә алар күбрәк, ләкин менә нәтиҗә бирә торганнар, атнага бер эшәү бар. Сезгә рәхмәт, мин һәр вакыт әйтәм, чөнки без вагазны сөйләгәч, аны бер кеше тыңлый, сезнең аша аны миллионлаган, меңләгән кеше тыңлый, укый, карый. Шуңа күрә бүген Гөлия ханымга да әйттем, хәзер бөтенесе язып чыгачак, телефон шалтыратачак, сез рәхим итеп сабыр булагыз, нитегез, шушы нәрсәне үтик. Ләкин безнең төп максат гаилә мәчете. Менә бу ел безгә 9 ел, менә киләчәктә дә шундый изге эшләр кылып, гаиләләрне булдырып, гаиләләрне саклап, һәм һәрбер гаилә күп балалы, бәхетле гаилә булсын иде дип тырышабыз. Менә элекке сорауга кайтып, шушы кризисный центр дигәч, әлбәттә әлегә ул юк. Ләкин менә шалтыраталар, хәзрәт кул күтәрә, нишлим. Мәсәлән, бер ханым әле намазда укымый, яулыкта кими,
Берәр җиргә хәзрәт менә берничә сәгатькә гына ул аның шундый вспышкалар була ди, аннары ул тынычлана. Әйтәм, мәчет һәрвакыт ачык, мәчеткә килегез, мәчеттә утырып дуаларын кылыгыз, нитегез, Аллаһ Тәгаләдән сорагыз дип, менә шушындый теге краткосрочный вакытларына, әлбәттә, Татарстаныбызда, Рәсәебездә мәчетләр бар, мәчетләр ачык тора, шуңа күрә шунда кереп әзрәк ирем тынычлансын, әле тавышы бетсен, әле дип, шундый менә мизгелләрдә качан әнигә дә барып булмый, әтигә дә барып булмый. Ул вакытта әлбәттә без сезне мәчетләрдә көтәбез. Әйе. Ышаныч телефонның эш вакытын ничә хәтта кайсы вакытта сезгә шалтыратырга була? Сәгать 10-нан 5-кә хәтле дип әлегә билгеләдек вакытны. Хәзер шулай эшләп карыйбыз инде. Иншалла. Чөнки без бөтенебез кешеләр, җәмәгать, һәрберебездә бар гаилә. Мин телефонны шайтан дип әйтәм. Менә үземә сүз бирәм, өйгә кергәч телефонны алмыйм дип, нитмим дип, ләкин халыктан бик күп сораулар, нәрсәләр килә. Алмыйча булдырып та булмый, ләкин анардан гаиләгә зыян килә. Гаиләгә зыян килә. Шуңа күрә җәмәгать менә рәхим итеп, кемнәр нишләп тулы тәүлек түгел, нишләп шулай вакыт куйдыгыз, аңлагыз, шушы специалистларның да, аларның гаиләләре бар, алар да Аллаһ алдында гаиләләр өчен җавап бирәләр. Бу ышаныч телефонын кем финанслый? Менә иң беренчедән әйтәм бит, без менә Диния нәзарәте тарафыннан конкурс һәм Госсовет тарафыннан үткәрелде. Шушы татар гаиләсе дип без беренче урыннарны алдык. Һәм анда безгә әзрәк премия бирделәр. Әлегә менә шушы премиягә нитәбез, ләкин ул бик тиз бетә торган акчалар. Шуңа күрә әгәр дә кемдер изге эш эшлиләр икән, чөнки мәчет бит ул үзе бер нәрсә булдыра алмый. Мәсәлән, шул ук мәдрәсә төзелеше булсын, башка әйберләр. Ул халык ярдәме белән, һәр нәрсә халык ярдәме белән кемнәр тели, әлбәттә, теге бездән бит муллалардан бөтенесе шикләнә. Хәзрәткә хәзер садака бирсәң, ул теге шайтан шунда ук килеп васвәсә итә бит, ул кесәгә сала. Әмма все, менә хәзрәт каралы үзенә костюм алган, үзенә нишләткән, тиген халык безне ярата, рәхмәт. Әмма Хуҗа Насретдин белән дә ботыйлар, теге бата торган, әмма кулыңны бир дигәнен искә төшерсәк, ләкин мәчетне тулайм рәвештә бөтен безнең нинди проектлар, нәрсәләр бар, ул халык ярдәме белән һәр нәрсәне халык садакасына эшләнә торган. Шуңа күрә кемнәр тели, без ачык аны күрсәтергә, кайсы мәсәлән шул телефон эшләсен дип, хәтта кайсы счетка салырга, мәсәлән, анда ул бит теге 8800 дип номеры бара, ул түләүле безнең өчен, шалтырата торган кешегә ул бушлай. Шуңа күрә кирәк икән, муллага акчаны бирмим дип шикләнә икән, анда сала ала, Алла Тәгалә разый булсын, әҗерен бирсен, бәрәкәтен бирсен. Чөнки без ачык булырга тырышабыз һәм яңадан кабатлап әйтәм, бу бик зур, бу бик авыр проект. Чөнки ул бер теге бер шәһәр өчен генә түгел, ул бер авыл өчен генә түгел, ул гомумән бөтен ватаныбыз өчен. Менә шунда әгәр дә нинди, мәсәлән, психологлар оешмалары, башка төрле изге кешеләр тәкъдим итәләр, тан ниндер менә шуны нитик дип, шушы менә телефонны тан көчләк нитик дип, без бик риза, бик ике куллап, мәсәлән, шунда ук без тан бер кнопканы куйдык. Булгалы шундый сораулар, хәзрәт, менә кызым яулык кигән, хәзрәт, кызым әллә кая йөри башлады, мәчеткә йөри. Хәзрәт, безне тыңламый башлады. Бу берәр сектага эләкмәгәнме? Нәрсә микән дип, шундый мөрәҗәгатьләр дә бар. Кашан әти, әни борчыла, чөнки ул динен белми. Бәлки бу безнең традицион әйберләрен тотадыр, алып барадыр, ләкин әнинең йөрәге курка. Күрәбез бит, әллә нинди нәрсәләр бар шул, Алла сакласын, Сириялар, башкаларын искә алсак, без шунда менә бер ноктаны да куйдык. Әгәр дә сез менә шушы террор ау экстремистик әйбер дип күрәсез, шикләнәсез икән, шунда басыгыз һәм бу бит үзебез генә эшләми торган, мәсәлән, ул Диния нәзарәтебез белән бергә, казыйлар белән бергә эшләнә торган, безнең мөхтәсибат белән бергә эшләнә торган һәм шунда ук шушы менә Диния нәзарәтебездә шушы әйберләр буенча кем белән ничек аңлатырга, бу террористик әйберме, юкмы, шул ук звонога анарга китә һәм ул әни менә шундый хәлләр дип, шушы специалист анарга аңлатып, тиешле җавапларын бирәчәк иншалла. Анда 7 кнопка куярга була, шуңа күрә әле 3 генә
Бар әле 4 тәкъдим, нинди нәрсәләр менә халыкка нинди мөрәҗәгать белән шалтыраталар икән. Без бик риза һәм шушы телефон эшләсен, халкыбызга файда китерсен. Шунда ук тел мәсьәләсе дә кайбер вакыт чыга, хәзрәт, мәсәлән, яшьләребез туган телебезне белмәскә мөмкин. Аллаһка шөкер, специалистлар алар ике телле, шуңа күрә нинди телдә уңай икән, шул телдә мөрәҗәгать итсеннәр. Кемнәр җавап бирәчәк? Әлегә теге поговорить с имамом дип, теге имам белән сөйләшәсе килә дигән, әлегә ул минем телефонга килә һәм иншалла мин җавап бирергә тырышырмын Аллаһның рәхмәте белән. Һәм аннары Аллаһка шөкер, менә ярдәмчеләребез бар. Әкрен-әкрен менә без аны зурайтырбыз иншалла. Һәм психолог минем. Психолог инде үзе Гүлия ханым, Алла Тәала анарга сабырлык бирсен, иренә түземлек бирсен, иншалла матур итеп нитәргә һәм ул аноним, ягъни кем безгә шалтырата, без аны белмибез. Кеше уялмасын, аннары мине сатырлар, әйтерләр, иреме әйтерләр, хатыныма әйтерләр дип нитмәсеннәр. Менә тагын шул ук сорауда бер мәсьәлә бар иде. Аны да рөхсәт итсәгез, сезнең аша әйтәсе килә, бер ханым шалтырата, хәзрәт ди, менә мин кияүгә чыктым. Менә ирем килми дә, ризык та китерми, мине бикләп китте ди, идән дә чыга алмыйм. Әйтәм, нишләп безгә шалтыратасыз? Бар бит әти, әниләрегез, аларга шалтыратыгыз. Әти, әни белми ди, что мин кияүгә чыктым. Белмиләр ди. Мин ди беренче хатын түгел, аның беренче хатыны бар, мин менә икенчеме, өченче хатын ди, һәм менә ул шулай атнага бер килә иде, ризыкны китерә иде. Хәзер гомумән бер 10 көн юк, ашарга әйбер юк, рәхим итеп ярдәм итегез. Менә ул вакытта, хөрмәтле яшьләребез, сез әти, әнидән уялмагыз. Шундый зур адам, мәсәлән, хәтта безгә Адәм белән Хавага киләсез икән, хәтта сезгә Адәм белән Хавада парны табалар икән, сез әти, әнине рәнҗетмәгез. Әти, әнине хәбәрсез калдырмагыз һәм әти, әни нитсен. Бик күп әти, әниләрдә мөрәҗәгать итә, хәзрәт, улыбыз 30 яшьтә, кызыбыз 30 яшьтә, кызларга да карамый, җегетләр дә гел эштә, гел өйдә, каян ничек танышып була икән, менә шунарга безнең мәчетебез каршында, гаилә мәчете каршында, шушы Адәм белән Хава гаиләләрне булдыру һәм саклау үзәге эшли, рәхим итеп ул сораулар белән дә мөрәҗәгать итәрләр. Нәкъ шушы телефонда да ул ноктасы да бар. Гаилә кырырга теләсәгез, басыгыз, нитегез, һәр нәрсә үз вакытында булсын, кияүгә дә чыгу, иләнү, бала табу, ул үз вакытында булсын иде, я Раббым. Рәхмәт. Бармы сораулар? Тагын бер игълан итәсе килә, Аллаһ разый булсын. Без мәчетебездә, чөнки кемдер шәхси сорау белән килә алмый, шалтыратарга да ояла, тавыштан танырлар дип курка. Мәсәлән, Булгалы бик знаменитый кешеләр дә килә. Мәсәлән, бер бик данлыклы җырчы хатын-кыз килгән, ирен китергән. Һәм шунда иренә зарлана, менә хәзрәт шундый. Менә ничек Гүлия ханым әйтте, мин дин ягыннан аңлатам. Әйе әйтәм, ләкин менә бу мәсьәлә ул дин ягыннан хаклы. Хаклы. Бу ханым миңа үпкәләгән, хәзрәт, мин ди аны китердем, син аны ышкырыр өчен, урышыр өчен, син аны якладың. Ләкин җәмәгать, менә ул вакытта без бер-беребезне тыңлый белик. Хәзрәт ул ирен дә якламый, хатын-кызын да якламый, хәзрәт ул дин ягыннан, менә Аллаһ Субханаһу ва Тәала безгә бит динебезне биргән, шушы гаиләләрдә бәхет, бәрәкәт булсын өчен. Менә бөтен гаугау кашан чыга? Кашан без дин талабын бозабыз. Шулай бит, кул күтәрде, эшә башлады. Әмма менә сорау бүген генә язып җибәрделәр, хәзрәт, килендәшебез эшәди. Менә балаларын жалко, нишләргә, берәр дуга юкмы? Менә теге без бит теге волшебный палочка шикелле, хәзрәт менә шулай әйтә дә, килене алтынга әйләнгән, эшне ташлаган. Юк җәмәгать, менә ул бөтенесе бергә җыела, шуңа күрә менә аны бергә без менә безнең Адәм белән Хава үзәге, ышаныч телефоны, гаилә мәчете, без шушы эштә сезгә ярдәмчеләр, халыкка ярдәмчеләр. Безне ничек кирәк шулай кулланыгыз, һәм аның өчен без менә әзрәк пандемия давырында туктаттык аны, гаилә дәресләрен. Менә сездә дисклар, аны
күрше стелләрдә булган глафритларга да алыгыз, күрше кабинетларда утыра торган язучыларга да алыгыз, журналистларга алыгыз. Гаилә дәресләрен яңадан булдырырга булдык. Качан кич белән мәчеткә килә, вагазын тыңлый һәм шушы гаилә буенча һәм иншалла менә әзрәк кайсы числода башлыйк микән бер фитнәле числоны без сайладык. 14 февраль. Әме? 14 февраль. Әлбәттә, безне кайберләр ырышыр аның өчен, ләкин менә 14 февраль сәгать 6-да гаилә мәчет Файзи урамы 2-й башлыйбыз. Хәзрәт, мин әле яулык та кимим, ничек керергә белмим. Бездә яулыклар да бар, бирербез, көзге дә бар, бәйләрсез, ирләрне дә бөтенесен көтәбез. Особый менә кемнәр гаилә кырырга тырыша, гаиләдә әзрәк ызгылар чыкты, кайсыны сөйләп булмый. Һәм шунда мин бик гафу үтенәм. Барбер менә вагаз сөйләгәндә без бит шушы авыр булган нокталарга басабыз. Әмма менә авырта торган җиргә басабыз. Басабыз үпкәләтер өчен түгел, менә басабыз, карале минем монда авырта икән, бу гынахым бар икән, кеше шушы гынахын даваласын дип, кешедә бу гынахы бетсен дип. Шул нияттән шуңа күрә качан менә хәзрәт мисалларны килен турында башка әйберләрен әйтә, ул теге бу авырта торган җиргә басыр өчен генә теге авыртсын дип әйтмим. Без менә хәзрәтләр, психологлар, гомумән динебез табиб шикелле бу ширне даваларга һәм бөтен гаиләләр тәртипле, әдәпле булсын. Шуңа күрә уроки семьи без аны русча алып барабыз, ачуланмагыз. Ул 14 февраль 18:00 без бөтенегезне көтәбез. Бу датаны рәсмиләштерүнең бер формасы дип кабул итмәсләр икән соң моны. Юк. Курыкмыйсызмы шулай? Юк, без анардан менә мәсәлән ул бит барыбер динебез менә шушы теге мәхәббәт көне дип әйтәләр. Әмма динебез җәмәгать бездә көн сайын ир белән хатын арасында мәхәббәт көне булырга тиеш. Мөмкинлек бар икән, көненә бер бүләк хатынына итсен. Мөмкинлек бар икән, хатын кыз иренә йылмайсын. Чөнки менә ирләр өчен иң хәерле, менә без бит нәтиҗәне күрәбез. Ул хатын кыз әгәр дә ирен йылмаеп каршы ала икән, безгә башка бер әйбер кирәкми. Анда шалашта тырсак та, башка әйберләр булсак та, теге менә шулай каршы алмаса, нәрсә пычрак аяк белән монда бастың, әмма карны әнә нитәргә иде дип менә йылмаеп каршы алса, ир өчен башка әйбер кирәкми. Менә мин аны гел никахларда әйтәм бит, менә ирегездән батыр кылыр өчен нишләргә кирәк? Нишләргә менә ирегез батыр булсын өчен нишләргә? Булдыклы булсын өчен. Аждаханы тотарга кирәк. Әмма дракон. Аны бәйләп куярга кирәк. Ирегезнең кулыгызга кылыч бирергә кирәк. Һәм әйтергә вот монда кисен шулай. Итеп аждаханың эш башында бер юлы кисеп ала да, менә мин дип утыра. Хәтта бөтенесен сез эшләдегез. Әниләребез бушка әйтми иде бит. Әбиләребез урыннары җәннәттә булсын, хатын кыз муен. Сез бездән шүпрәк тә ясый аласыз. Әмма теге ташлый торган шүпне дә итә аласыз. Сез бездән батыр да ясый аласыз. Ул менә хатын кызлардан күп нәрсә, ничек Гүлия ханым әйтте, күп нәрсә сезнең кулыгызда. Кулыгызда. Күбрәк менә хәтта мин әйтер идем, телегездә. Шул бер-ике матур сүз, иншалла, безгә ирләр өчен җитә. Шуңа булдыклы булсын өчен аждаханы тотабыз, нитәбез, бәйлибез, кылыч бирәбез, башын кисә, все батыр, булдырды, молодец. Рәхмәт, сораулар бармы? Менә минем сездән бер сорау килгән иде. Хәзер бит яшьләр арасында менә шундый теге бер тенденция бар, теге гаилә институты бит теге кирәкми дигән, менә child free дигән хәрәкәтләр бар бит. Сез менә бер эшчәнлек алып барасыз, менә бу яшь буын турында сүз бар. Сезгә мөрәҗәгать итәләрме менә шушындай? Сез өлешчә әйттегез инде, менә әйләнергә теләми, кияүгә чыгарга теләми дип. Теләми дип әйтеп булмый, чөнки менә әни урыннары җәннәттә булсын, ул әйтә иде, теге против природы не попрешь.
Әмма барыбер Аллаһ Тәала безгә аны физиологик ягыннан гаилә кору, бергә тору, ир белән хатын-кыз мөнәсәбәте, балалар булсын дип. Ләкин менә хәзер без теге әлбәттә бу Европадан килә торган әйбер, без күбрәк материаль, менә хәтта үзебез әти, әни гаепле. Без балаларыбызны материаль әйбергә. Менә мәктәптә укый икән, улым яхшы укы, аннары яхшы институтка кер, кызым, аннары яхшы җиргә эшкә кер, ипотеканы ал, машинаны ал, кредитларны ал. Бу хатын-кыз, кыз бала, хәзер ипотекасы бар, ягъни торырга урын бар, машинасы бар, карьерасы бар. Нәрсәгә анарга носки ташлый торган ниндер зат. Әмма Хотя теге менә шушы Европа килә бит хәзрәт. Хәзер бит никахсыз да аны торалар. Әмма әзрәк тордык та, башкасы белән торды, тан торды. Менә җәмәгать алар гаилә корырга телиләр. Особый менә хатын-кыз, әлбәттә, ирләр без теге свободный художник, әмма дип кайберләр үзләренә әйтә. Хатын-кыз инде ул минемчә менә бөтенебез гаилә яклы. Ләкин менә бу материаль әйбер кирәк, аннан сон. Мин бер сезнең коллегагызга әйттем, аннары мине күп итеп шәйнәделәр. Гомумән әйтәм, мин шушы яклы менә кашан кыз бала документ ипотекага бирә, аны ул вакытта да брать итәргә кашан уже ЗАГСка заявление бирделәр. Менә бер документ кушарга кирәк. ЗАГСның да кагазы булсын. Что менә гаилә корып, үзләренә үй булдыралар. Булдыралар. Кашан бөтенесе менә сезгә дип авыр ул 20 ел нитәргә, түләргә. Әлбәттә, ул хатын-кыз курка. Хәзер менә тем более монда хәзрәт куркатты, бысы кыйный, берсе тигендей, бысы мондый. Хәзер ничек кияүгә чыгарга? Менә ул вакытта без әти, әни әзрәк акыллы булып, вакыты килде икән, яхшы гына җигет бар икән, кызым, улым, әйдәгез, нитик, сузмыйк, әйдәгез, пар булыгыз дип тырышыйк, никахларын укытыйк, ЗАГСларны, туйларны уздырыйк. Гомумән, мин анарга каршы, әлбәттә, мин уйлыйдым, ул бездә юк. Хәтта тирәнрәк китсәк тә, шул ук теге однополый дип әйтәләр бит, кашан кыз белән, җигет белән. Ләкин менә без Татарстан бик прогрессив, алар да бар икән. Хәтта бер әни җылап килде, хәзрәт, менә бит никахын укытырга булмасмы? Тем апа, булмас. Менә шундый да мәрәҗәтләр. Әни бер чыла бит. Менә Алла сакласын. Әйтергә дә оят җәмәгать. Әйтергә дә оят, ләкин ул бар. Менә без үз балаларыбызны шушындый модный европейский әллә нәрсәләрдән саклыйк. Күп нәрсәне шул ук интернет аша, уеннар аша безнең балаларыбызга керән, нинди кайгы хәсрәтләр без күрәбез бит. Алла сакласын, шуңа күрә без балаларыбызны, гаиләләребезне саклыйк. Sorular barmı? Hem tam bir менә сүздән сөрүс килгән иде. Менә 175-нче гимназиядә булган вакыйгадан соң кемнәрдер менә мәктәпләрне гаепләде, мәктәп тәрбияләми дип кемдер гаиләне гаепләде. Менә ул бөтен гаеп аларның гаиләсендә дип сез үзегез нинди фикердә торасыз бу очракта? Безнең өчен ул бик авыр сорау. Чөнки безнең балалар үзләре анда иделәр. Олысы улым 7 классташын җирләде, күз алдында үлделәр бит аның. Уртанчы малай теге эш ранениясы белән берсе сквозной булган. Ләкин ул сорауны бик күп кеше бирде, кем гаепле. Җәмәгать, минемчә, монда без бөтенебез гаепле. Гомумән җәмгыять, гомумән бөтен вазгыять, без бөтенебез, һәр беребез менә үзебезнең лептаны кертергә тиешбез. Менә мәсәлән, сезне дә әзрәк арашыйм, ярыймы? Шундый фурсат булгач, менә бик күп, Аллаһ разый булсын, монда утыручылар, сез бик яхшы специалист, журналистлар, ләкин күбесе нинди, мәсәлән, берәр ЧП булса, бөтенесе аны яза. Әмма берәр кайгы нәрсә, берәр яхшы әйбер булса, мәсәлән, шул ук менә ышаныч телефонын аннары барлап була.
Ama mene Lüziyeden sorar idim, onları ul barlap koyar, kimler yazdı, kimler yazmadı. Bir küp kim yazmasa dersege indi. Не интересно сохранить семью, tegisi, bısı. Emine tege kaygı, hasret bulsa onu bütünüsü yazıp, көрсетіп шыға. Şuna göre mene ul jurnalistlarının da gayipleri var. Mene sizden kübrek yakşı haberler çıksın idi. Yaxşı sözler çıksın idi. Halk mene yaşlarının bit yaşlar mene hazır yaşlar bilen biz aralaşkaş biz mene özümüzün bala çağın iska alık bizde bit miçta var idi, mi? Sen kim хочешь стать? Kosmonavt bulam, o kimdir? Mene hazırki yaşlar bilen söyleşip karağız. Miçtaları yok. Yok. Вообще yok miçtaları. Ama bütünüsü blogger bulam diye. Ama yok miçta. Mene şuna göre cemaat biz bütünümüz. Biz meşitte gayipli. Ama işte biz ülgürmedik. Bu jigitke bu günah deyip iretirge. Eninin de günahı var. Çünkü eni sütü bilen kirmese tana sütü bilen kirmi. Bütünümüz birge cemaat. Bütünümüz şuna göre mende kimdedir ayrım gayiplerge benim şediriz bulmaz. Ol gümümen mene bu dinsizliknin tege kaşan mene воинствующий ateizmnin mene neticesi. Kaşan kişi bir nerseden korkmay, kaşan kişi özünü ilah deyip ayta, kaşan kişinin canın alırga günah deyip görmey, ol mene şunun neticesi bit. Kişi bir nerseden korkmay. Mene көз алдыгызга китерегез, birinci tege Sovet şırı bulganda biz hazırda yaratıp iliki kinolaарын karıyız bit. Ama baştan alır dinni nerse bilen alıştırdılar kultura. Lakin ol высококачественный kultura buldu bit. Şuluk süper bile min mulla bulara kanda din sözü turana bir sözde bulmasa lakin ul edepke ahlakka tertipke ileteydi. Ul kitap bilen onları svoboda bulgaş nindi hazır biz kultura göremiz. Ul kinonu, ul multfilmni kararga korkanaş. Korkanaş. Nersege irete ulandı. Ama bu bağlar mene telefonda oyunu bit. Ul oyunlarını göz aldığımızga giderek korkanaş. Mene şuna göre kaşan высококачественный kulturаны mene şunday eyver bilen alıştırdılar. Elbette balalar anda şunda. Bu zor kaygı. Şuna göre biz bitinimiz birge mene. Siz jurnalistlar, biz din. Mene şuluk ışanış telefonu, şuluk edem bilen hava uzagi biz birge, bütün cemiyet, hükümet, bitinimiz birge yeterge tiyişmez. Birge. Lakin nişik bizden prezidentimiz da aytgan idi. Biz mene en birinci eni sütü bilen kire. En sütü bilen. Ol işte подождет, kariyerada da подождет, başka eyberlerde подождет. Biz mene şu bağlarga en birinci eni ama ondan sen eti birge terbiye birge diyişmez. Mene mesela şuluk sıravını birdegiz bit. Nişlep 30 yaştan singine kayberler ilene. Kübisi hazır. Çünkü mene onu karasan kübisi şu kızlar tege nişek onu aytırga etisiz üsken kızlar. Etisiz üskeş eni nerse etiyin svoloş, etiyin svoloş, etiyin svoloş, etiyin aliment birmi, etiyin halim bilmi. Kız mene şulay üsken. Hazır Kiyevge şarğa kirek. Ol bit bu irlerden korka. Çünkü onu ol bit eni sütü bilen onlarga kirdi bu. Eyber işte irler mene şunday. Конечно, ol kız bala nişek Kiyevge çıksın. Ne şuluk min anıgıl eytem biz hazır jigitlerini kız itip üstüremiz. A kızlarını jigit itip üstüremiz. Mene şu jigit kız hazır gayle kırgan. Bu bit jigit min glava семьи ama. Etmese de ol bit uylu divan astında yatsa da. Ama ya tege хозяин где хочу там лежу degan şekilde min amında hatun kız тоже jigit bulup üsken. Именно молнии сверкают. Mene tutup көрсәтергә, но аның бит башка әйбере дә бар. Теге сөйлиләр бит. Ничек тисез шулай хәтле тату, бәхеттә, рәхәттә яшисез. Ди балам, туганым, достым, менә без өйләнгәч, ул мине ди арбага утыртты да, минем авылдан үз авылына алып китте. Хатırlыйсыз, әме ул теге көлкене ат бер ниткән Ulanlarga birdi. Tan abındı, iki dip eytti. İni görəbiz. At üçüncü abındı. O de multuknu çıgardı da atını utirgen. Min de iyide bir getire başlagaç, ezirek tavuşun köterdim. Ol bir dip eytti de. Başka kötermedim indi de tavuşun. Şuna göre cemaat elbette
Бергә шунда шушы ниткән хатынга рәхмәт. Нәк шул ук аждаханы тоткан ниткән бөтен нәрсә сезнең кулыгызда. Без ирләр всегда пляшем под вашу дудку. Без нинди көчле булсак, без бөтенебез подкаблучник. Әмма ну тан ничек үзебезне мыскыл итик. Сез тырышыгыз, ватан саклау сезнең кулыгызда, гаиләне сакламасак, ватанны саклап булмый. Рәхмәт. Бармы сораулар? Сораулар булмаса, төгәле без ышаныч телефоны хакында тагын әйтер сүзегез калмадымы? Ул җәмәгать сезнең пресс-релизларда ул номер язылган. Анда Алла бирсә без тагын күчтәнечләр безнең календарьләр. Менә сезнең редакциядә ничә кеше икән, шушы һәрберсенә алыгыз, берсе редакциядә эленгән булсын. Сезгә редакциягә килгәч, безнең календарь дип күрергә язсын. Игезгә шәйгә килгәндә холодильникта да ул булсын. Һәм менә күрше стәлләрдә калган газетлар, Адәм белән Хава үзәге турында безнең гаилә дәресләре дисклары, аларны да үзегезгә күчтәнәч итеп алыгыз. Бәхеттә, рәхәттә булыгыз. Беребезгә дә я Раббым шушы ышаныч телефонына шалтыратырга язмасын, ләкин шайтанны тыңлаганчы, шайтанны гаиләгә керткәнче, гаиләне бызганчы ялмагыз, шалтыратыгыз. Рәхмәт бик зур. Сезгә рәхмәт, Аллаһ разы булсын. Әҗердә, рәхәттә, бәхеттә